Яңалыклар чыгарылышы үшін башлап жибердім. Студияда Алина Хисматуллина. Һәм мин сезнең исегезгә төшерәм. Безнең тапшыру ВКонтакте сайтындагы рәсми төркемебездән трансляцияләнә. Бүгенге чыгарылышта. Зәй янында фаҗига, юл һәлакәтендә зыян күрүчеләрнең хәлләре турында табиблар сөйләде. Сабантуйга кайтып булмады, фатирны су басты. Китерелгән зыянны кем каплаячак? Коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар арта, пошлина бәясе күтәрелә. Законнарга тагын нинди үзгәрешләр керде һәм шәһәрдәшләр моңа ничек карый? Зәй янындагы юл транспорт һәлакәте аркасында якшәмбе республикада матәм көне дип игълан ителде. Дәүләт әлемнәре төшерелде, бәйрәм итү чаралары кичектерелде. Исегезгә төшерәм. Самара-Ижевск маршруты буенча хәрәкәт итүче пассажир автобусы якшәмбе төнендә йөк машинасы белән бәрелеште. Бәрелештән соң автобус шундук ава һәм яна башлый, нәтиҗәдә 14 пассажир һәлак. Шулар арасында 4 яшь үсмер. Башлангыч фаразлар буенча Зәй янында үлем фаҗигасына китергән автобус фирмасының балалар йөртүгә лицензиясе булмаган. 12 кеше Чаллы, Хазан, Әлмәт хастаханәләренә озатылды. Әлеге очрак буенча тикшерүчеләр җинаять эше кузгатты. Йөк машинасын йөртүче кулга алынган. Автобус шоферлары хастаханәдә. Алар руль артында бер-берсен һәр 4 сәгать сайын алыштырып барырга тиешләр. Әмма тикшерү бу алай эшләнмәгән дип фаразлый. Евразия автовокзаллар корпорациясе генераль директоры сау астында фирмада тентү бара. Вафат булучыларның гәүдәләре Казанда экспертиза бюросында 5 кешенең шәхесе ачыкланган. Экспертиза дәвам итә. Правительство выпустило постановление об оказании помощи, и по результатам которой всем погибшим будет оказана помощь 1 миллион рублей, и пострадавшим будет оказана помощь в зависимости от степени тяжести их состояния. При легкой степени тяжести 100 тысяч, средней 200 и тяжелым 300 тысяч. Я вообще на улице, завтра на улице уже. Зыян күрүчеләр арасында бер Чаллы кешесе дә бар. Ул хәзер ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә. 27 яшьлек Юрик Симонин хәлакәт турында берни дә хәтерләмим ди. Самарда туганнарында кунакта булган. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә төнлә барлыгы 6 кешене китергәннәр. Алар шок хәлендә. Төрле җәрәхәтләр алганнар, тәннәре пешкән. 3 больных вчера через медицинную катастрофу и санитарную авиацию республики в тяжелом состоянии были переведены в республиканскую клиническую больницу в ожоговый центр. Вчера приехали родственники из Самары. Родственники с помощью исполкома нашего города были размещены в гостинице «Татарстан», обеспечены горячей едой, и они там могут проживать, пока, значит, пациенты будут находиться в отделениях БСМП. Зыян күрүчеләрнең туганнары белән психологлар эшли. Җинаять эше Россиянең Эчке эшләр министрлыгы тикшерү департаментына җибәрелгән. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Яңгыр аркасында шәһәрдәшләрнең фатирларын кабаты су басканы Чаллы ТВ телекомпаниясының кайнар элемтә телефонына 50-13 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Бүген йортта түбәне төзекләндерәләр. Ялларда эшләр урында булмаган, төзекләндерелә торган урыннан фатирга су аккан. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Прям бежит вода по стенке. Күршеләре фатирыгызны су баса дип шалтыратканда Гүзәл Латыпова авыл Сабантуена кайта торган була. Ярты юлдан кире борылырга туры килә. Коридорга бәдрәф һәм йокы бүлмәләренә су акмастан тазлар куйганнар. Бөтен җир су иде, хәзер инде шулай да җыештырдык. Кичә тагын яңгыр булды. Яңгырдан соң бөтен җирне тагын су басты инде. Зыянны санасаң бик күп. Менә шушы прихожий, туалетта инде сулар. Зыян бар инде бар. Абыйлар төшәмнәр. Түшәм инде, абыйлар юп-юш иде инде без килгәндә. Бүген фатирга Камстрой сервис идарә итүче оешма белгечләре килде. Инженерлар белдерүенчә, бу бердән-бер очрак түгел. Түбәләрне төзекләндерү барышында берничә фатирны су баскан. Строй М подрядчы оешма белгечләре әйтүенчә, алар түбәнең бер өлешен цемент белән катырганнар, кибәргә калдырганнар. Барлык зыянны подрядчы оешма каплаячак. Акты мы уже все составили. Мы их также контролируем и в выходные, и после работы нашей до 8 часов контролируем. Но вот такие вот обстоятельства бывают, поэтому волноваться не нужно, хотя ущерб нанесли собственникам, все это будет возмещено. И впредь, я думаю, они не будут допускать. Исегезгә төшерәбез, прокуратура капиталь төзекләндерү вакытында закон бозу очракларын тикшергән. Тикшерү барышында 3 күп фатирлы йортта ремонт сыйфатсыз башкарылганы ачыкланган. Фатирларны су басу очраклары да теркәлгән. Подрядчы оешмалар җитәкчеләренә карата хаталарны төзәтергә дип шикаять белдергәннәр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар.
Истігізге түшірем, өзігізні бір шығын проблемалар хоқында сіз 51-31-31 телефон номері ошы шалтыратып жеткіре оласыз. Біздің журналистлар әр шәк ердем етерге әзір. Қойнар ілімті тәулік дауымында ішлейм. Шалтыратқайш өзігіздің телефон номерін қалдырырға ұнытмағыз. 1 июльден Россия Федерациясы законларына өзгәрешләр гамәлгә кирде. Алар коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар артуга, паспортлар рәсмиләштергәндә пошлина бәясе күтәрелүгә һәм башка өлкәләргә кагыла. Шәһәрдәшләр бу хакта нәрсә уйлый? Сюжетта карагыз. Инде август башында ук шәһәрдәшләр яңа тарифлар белән исәпләнгән квитанциялар алачак. Шалыда коммуналь хезмәтләр һәм ресурслар өчен бәяләр уртача 4%-ка арта. Мондый индексация ел сайын кабатлана. Шулай да безнең кесәгә сугачак дип кайбер шәһәрдәшләр. Это чересчур много уж. Я уже не обращаю на это внимания. Я знаю, что 2 раза в год повышается, а не всегда. Ну, все нормально, нас все устраивает. 1 июльдән техник чарага паспортны электрон формада гына бирәчәкләр. Аның бәясе дә арта. Чит ил паспортын алуга да дәүләт пошлинасын 1000 сумга күбрәк түләргә туры киләчәк. Ким эмес. Яшьләр бик жүрүчеләр килә за границага. Алар жүрүләр барыбы. Акча табалар, алар бизнес белән заниматься, акчалары була аларның. Барыбы йөриләр. Июльдән эшмәкәрләр онлайн кассалар урнаштырырга тиеш. Шәхси тормышка кагылган мәгълүматларга кагылышлы законны бозган өчен 5000 сумнан 75000 сумга кадәр штрафлар гамәлгә керде. Уңай үзгәрешләргә килгәндә минималь хезмәт хакы 300 сумга артты. Эшкә яраксызлык турындагы кәгазьләрне пациент теләге буенча электрон формада рәсмиләштереп була. Гүзәл Шигапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Республикада сабан туйлар дәвам итә. Кыр эшләре тәмамлану бәйрәмен узган еллардан Тукай районы халкы да билгеләде. Тамашаны йөзләгән кеше карады. Бәйрәм исә җыр бию, уен һәм ярышлар белән үрелеп барды. Кызыл байракта узган сабан туйда Ландыш Мустафина булып кайтты. Кызыл байрак авылы мәйданында иртәнге сәгать 10-да Тукай районының барлык авылларыннан, шулай ук Чаллы, Татарстанның башка район һәм шәһәрләреннән йөзләгән кеше җыелды. Быел инде менә сабан туен үткәрәбез. Biz bugün real rəvişdə görəbiz basılarda iplərinin turuşun. Min bugün indi şunday rəxət itib, көңіл тынычлыгы белән әйтәм, bugün rayonumuz kırlarında iginlər bik mulumuş vaqda итәләр. Allah birib, менә шул икмәкләрне хәвеф хәтәрсез җыеп алсак, икмәк тә, мал азыгы да, сөт, ит, яшелчәләр дә булыр дип торабыз. Район сабан туен уздыру инде 4-нче ел күңел радиосы хезмәткәрләренә йөкләнгән. Быел радио хезмәткәрләре чыгыш ясарга Әнвәр Нургалиев, Әлфинә Әсхәмова кебек Татарстан һәм Башкортстанның танылган артистларын да чакырган иде. Бик зур рәхмәтлемен. Күңел радиосы белән берлектә менә шу Тукай районы шундый матур сабан туйлар башланып китте. Сабан туй инде безнең һәрберебез эчендә инде көтеп ала торган бәйрәм, ел буе көтәбез. Милли бәйрәмбез. Без аның белән инде бик нык горурланабыз. Вакыты белән яңгыр пыскып торуга карамастан, мәйданга җыелган халык күтәренке күңел белән ял итте. Әйтергә кирәк, быелгы күңел ачу программасы башка еллардан аермалы булды. Сабан туйның иң мөһим спорт ярышы милли көрәш. Быел бүләккә 2 тәкә әзерләнгән иде. Берсе яшүсмерләр арасында җиңүче Флюр Шаяхметовка эләкте. Икенчесе Тукай районының абсолют батыры Радик Варанойга. Бу атна азагында Сабан туй Чаллыда гөрләячәк. Концерт программасын шәһәр башкарма комитеты белән берлектә шулай ук күңел радиостанциясе әзерли. Ландыш Мустафина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу исә сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.